Хайырлы ерте Россия бір телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идил Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Басуларда көзге эшләр дәвам итә. Буа районында туңга сөрүне тәмамлап киләләр. Идел яры буенда кайчан тәртип урнашыр. Локомотив пляжын шөп-шар баскан, тик контрольгә алучы гына юк. Сорманнан Алия Хафизова бездән ярдәм көтә. Русфонд хәйрия җәмгыяте белән авыру балаларга булышу проекты дәвам итә. 14 октябрьдән 23 октябрьгә кадәр республикада Татарстан министрлар кабинеты грантлары конкурсы үткәрелә. Бу хакта матбугат конференциясендә хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры Илмира Зарипова сөйләде. Грантлар мәдәният, гаилә, балаларны яклау, сәламәтлек саклау һәм башка өлкәләрдәге социаль әһәмиятле проектларны субсидияләүгә юнәлдерелгән. Барлыгы 9 юнәлеш һәм 27 номинация билгеләнгән. Конкурста кимендә 100 коммерцияле булмаган оешма катнашыр дип көтелә. Агымдагы санитар эпидемиологик хәлдә күп кенә гаризалар нәкъ менә пандемия чорында гражданнарга ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Роспотребнадзорның Татарстандагы оешмасы күп кеше җыела торган чаралар, әйтик концертлар оештыручыларга катлаулы санитар-эпидемиологик вәзгыять сәбәпле аларны кичектереп торырга тәкъдим итте. Бу хакта матбугат конференциясендә Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина хәбәр итте. Ул шулай ук гражданнарга фан-зоналарга билетлар сатып алмаска, оештыручыларга бию мәйданчыкларында кешеләр санын чикләргә тәкъдим ясады. Санитар чаралар үтәлмәгән очракта чараны оештыручылар җавап тотачак. Если где-то будет недоработка юридического лица либо предпринимателя, антисептик не поставили, маски не раздали и прочее, и с учетом того, что заболеваемость пойдет от данного мероприятия, соответственно, будет ответственность уже по той статье, по которой есть у нас в Кодексе об административном правонарушении. Жәй күптән тәмамланды. Әмінә башқаланың Идел яр буендагы Локомотив пляжы пычранып, шөп-шар белән тулып калды. Пляжның чисталыгы өчен кем җаваплы? Проблеманы хәбәрчебез өйрәнде. Шәһәр халкының электән җәйге эсседә яратып кояшта кызыну, ял итү, су кыйну урыны булган Локомотив пляжындагы пычраклыкка шак катырлык. Шунда ук төрле калдык, шөп-шар, пластик шешәләр, кемнәрнеңдер эшче киемнәре, балык калдыкларына кадәр аунап ята. Ташландык төргәкләрдә бихисап. Локомотив пляжында ял итүчеләр нинди генә адымнарга бармый. Бер эскәмия янда хәтта ушак тәгып җибәргәннәр. Кырыган агач урынына чи агач ботакларында кулланганнар. Агачлы, куаклы урыннарына башка максатларда да файдаланалар икән. Андый урыннар бәдрәф ролен үти. Мондагы пычраклыкны күрүчеләр башка урында, пляждан читтәрәк урнашкан яхта клубы территориясендә ял итүне, су кыйнуны кулай күрәләр. Анда чистарак территорияны да гел җыештырып тәртипкә салып торалар. Әмма Локомотив пляжын тәртипсезлек, хәмер куллану урыны дип саныйлар. Я был студентом, когда ходил сюда на пляж. Он все было усыпано, такой гадости не было. Сейчас тут никто не купается, не дыхает, а мусор. Это место пьянки. Тут не то, что мусор, тут вообще очень грязно. Это разрушено все. Видите, ну, если даже кто-то собирает мешками, годами потом эти мешки стоят, не вывозятся. Локомотив пляжы Идел буенда, федераль әһәмияттәге елгада, аның яр буен саклау полосасында урнашкан. Димәк, бу территория закон күзлегеннән караганда Росприроднадзор күзәтчелегенә карый. Бирдә тәртипне кем күзәтә дигән сорау белән без нәкъ менә шушы оешмага мөрәҗәгать иттек. Ләкин анда ведомство бу объект өчен җавап бирми дип җавап бирделәр. Ә безнең заявканы Казан мэриясенә һәм Татарстан экология министрлыгына җибәрергә җыеналар. Ә менә министрлыкта бу урынны Росприроднадзор күзәтеп торырга тиеш дип ышандырдылар. Тиздән беренче кар явачак. Димәк, территорияны быел җыештырып өлгерә алмаячаклар. Кар вакытлыча кемнеңдер җавапсызлык эзләрен генә каплаячак. Вакыйгаларның барышын без күзәтеп торачакбыз. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.
Ноябрьдә Татарстан халкын бер юлы 2 өстәмә ял көне көтә. Бу хакта Республика хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. Россия Федерациясе хезмәт кодексының 112-нче маддәсе нигезендә 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне эшләми торган бәйрәм көн булып санала. Татарстан Республикасының бәйрәм көннәре һәм истәлекле даталары турындагы закон нигезендә 6 ноябрь Татарстан Конституциясе көне эшләми торган бәйрәм көн диелә хәбәрдә. Шулай итеп 4 һәм 6 ноябрьдә Республикада ял көннәре, 3 һәм 5 ноябрьдә эш көне озынлыгы 1 сәгатькә кыскара. Армиягә чакыру кәгазе кулда, хәзер ватан алдында бурычны гына үтисе кала. Түбән Камадан бер төркем егетләр Россия кораллы көчләре сафларына хәрби хезмәткә китте. Матур гадәт буенча яшьләрне зур юлга озатырга дип аларның ата-аналары, дуслары килделәр. Тулырак Түбән Камадагы коллегаларыбыз әзерләгән репортажда. Счастья, здоровья, перловой каши поболее и многоборье. Хәйр Фатиха сүзләре, котлаулар, кочаклашулар, эшкерсез теләкләрне булачак солдатларга дуслары, әти-әниләре юллый. Зур юлга кузгалучылар арасында Нәфис Гарифуллин да бар. Якыннары белдерүенчә, күңелдә шатлык катыш, борчылу хисе. Мин бүген улы малаем Нәфисне армиягә озаттым. Исән сау-гына, матур гына, тәртиплегенә, исән сау-гына служить итеп кайтсын, көтеп калабыз. Biz bugün Nefis'ne Grifolin uzattık. Biz onu kütüp kalabız. Уңышлар телибез. Чтобы шундай бәҗергәлекте, чтобы прям, чтобы звонить да алды, bütün кешегә, ну, самый лучший прям. Армияда үзен күрсәтсен, әйбәт кенә булсын. Biz аны көтәбез. Бүген армия сафларына 42 егет китте. Булачак солдатларның тән температурасын үлчәп битлектә бирәләр. Бу көзгө чакылыш кампаниясе кысаларында оештырылган беренче төркем. Быелгы көзгө чакырылышта Түбән Кама районыннан 300дән артык егет армияга китер дип планлаштырыла. Икенче төркем 21 октябрьгә юлга кузгалачак. Яшьләрнең кайда хезмәт итәчәге Казанда янәдән тикшерү үткәч билгеле була. Гөлия Нигъматуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар. 1 декабрьдә физик затларның милек салымнарын түләү вакыты төгәлләнә. Шуңа кадәр транспорт салымы, физик затлар милкенә салым һәм җир салымы да түләнеп бетәргә тиеш. Быел Казанда милек салымнары буенча түләү күләме 3 миллиард 41 миллион сум тәшкил итә. Агрофирмаларда соңгы культуралар уңышын җыеп алу белән бер рәттән басуларны туңга сөрүшләре дә дәвам итә. Буа районының Бола агрофирмасында 2000 гектарга якын җирне туңга сөреп калдырасы бар. Эш тәмамлану алдында. Илнур Хасанов инде 36 ел механизатор булып эшли. Быелгыдай кыры һава торышы торган көзне хәтерләмим ди. Быел особенно яңгырлар булмады, җирләр каты, саваннар өзеле, 6 гектарлар сукалыйбыз инде көнгә. Бүген агрофирма буенча 1982 гектар сөрү җирләре бар. Биредә барлыгы 7 дәнә техника туңга сөрү эше белән шөгыльләнә. Бүген көндә безнең Бола хуҗалыгында 7 техника туңга сөрүдә катнаша. 1 Касымсуд, 3 мотозы 12-21, bir хатызы, 2 75 тракторлары. Эш бер сменада оештырылган. Туңга сөрү эшләре катлаулы барса да механизаторлар сынатмый. Быел инде игеннәр уңышы мул булды. Җирләр бик каты кыры, игеннәр өчен яхшы булды сукканда. Ну хәзер туңга сөрүдә бик авыр. Һәр вакытта сабаннарның тренеры, сына подваллары эзеле. Шул авырлыкка карамастан да без туңга сөрүне вакытында башкарып чыгарга тырышабыз. Бүген көндә механизаторлар тырышып эшли. Алар үзләренең эшләренә тап китермиләр. Аларга бик зур рәхмәт эшләрендә. Агрофирма буенча туңга сөрү 1600 гектарда башкарылган. Атна 10 көн эчендә эшләрне төгәлләргә исәплиләр. Алсу Сәмигуллина, Гакыл Камалетдинов, Татарстан яңалыклары. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Без сезнең белән узган атнада София Сутниковага булыштык. Барыгызга да зур рәхмәт. Бүген исә Сорман районыннан 11 яшьлек Алия Хафизованың авыру тарихы. Кыз кан тамырларын зарарлаучы сирәк очрый торган иммун авыруыннан интегә. Я хочу, чтобы моя девочка выздоровела и вернулась к обычной жизни. Тиз
Тиз талшыгу, кулларда һәм аякларда авырту сизү, тән температурасы күтәрелү. Булар алия авыруының кайбер билгеләре генә. Табиблар кан тамырларын зарарлый торган сирәк иммун авыру диагнозын куйганнар. Авыру үсеш алмасын өчен дару кулланырга кирәк. Кайберләре ташламалы рецепт буенча бирелә, ә көнгә 2 тапкыр эчәргә тиешле дару ташламалы исемлектә юк, аны табып, сатып алу кыенга төшә. Алия гади мәктәп укучысы була. Тик 1 ел элек салкын тиеп авырый башлый. Теләсә нинди вирус эләксә дә, хәле кискен авырая. Үй шартларында укуга күчә. Күптән түгел кыз авыр формада коронавирус белән дә авырган. 2 атна хастаханәдә дәваланган. Шул вакыттан бирле әти-әнисе дуслары янына йөрүне шикләгән. Я учусь в 5 классе, домашнем обучении. Мин 5-нче сыйныфта өйдә генә укыйм. Тизрәк тереләсем, дусларым һәм сыйныфташларым белән мәктәпкә йөрисем килә. Элек Алия сәнгать мәктәбенә йөргән, төрле олимпиадаларда катнашкан. Дусларын сагына, аралашасы килә. Табиблар кызның хәле яхшыруга өметләнә. Моның өчен кыйммәтле препарат кирәк. Данный препарат необходим в количестве 2 упаковок. Без үз кешебез белән генә кызны кирәкле дарулар белән тәэмин итә алмыйбыз. Ай саен 2 төрьяк дару кирәк. Әлеге препаратны сатып алырга ярдәм итүләрен сорар идек. Хәзер Алиягә 1 еллык дару кирәк. Ул 312 мең сумга төшәчәк. Гаиләдә андый акча юк. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS хәбәр җибәрә аласыз. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфон сайтларында. Ания Гыйбадуллина, Ралина Абрамова, Татарстан яңалыклары. Соңгы вакытта чит төбәктә яшәүче милләттәшләребез тарафыннан күп кенә китаплар язылды. Аларның байтагы тарихи мирасны барлауга һәм саклауга багышланган. Шуларның берсе тарихчы, язучы, журналист Рәхимҗан Төләшевнең «Татары на берегах Невы» дигән китабы. Яңа китап Бөтен дөнья татар конгрессында тәкъдир ителде. Санкт-Петербург шәһәрендә туып, шунда гомер кичерүче автор татар телен, тарихын, гореф-гадәтләрен саклап калу юнәлешендә актив эшчәнлек алып бара. Тарихи мирасны мәңгеләштерү өчен басмалар чыгара. Китап буенча фикер алышуда галимнәр, язучылар һәм күренекле шәхесләр катнашты. Монда бик борынгы чорлар юк инде, чөнки Петербург шәһәренә 300 ел гына, Казанның 1000 ел булса да, борынгы чорларны күрсәтеп булмый. Ләкин татарларның шәһәрен төзегәндә, аның тормышында, вакыйгаларында, авыр көннәрендә, яхшы көннәрендә, шатлык көннәрендә бик роле зур. Шуның өчен бу китапта бөтен чагылган, бу китапта бөтен материаллар. Монда татар оешмалары, татар мәдәнияте, татарның экономикада батырлар һәммәсе дә бу китапта. Бүген шуның турында без сөйләйбез. Әбиләр шуагы артта калды, яңгырлы соры көннәр башланды. Шушы вакытта ничек итеп күңел көрлеген саклап калырга, депрессиягә бирешмәскә? Бүгенге әңгәмәдәшебез психосоматика белгече Гөлназ Мирхәлилова. Хәерле иртә, Гөлназ. Күңел төшенкелеге белән гомум депрессия арасында нинди аерма бар? Күңел төшенкелеге депрессия белән чагыштырганда ул кыска вакытлы була. Ул 3-4 көн булырга мөмкин, 5-6, 10 көн. Менә депрессия ул 2 атнадан да артыкка сузылган даими күңел төшенкелеге. Менә игътибар итәргә кирәк. Әгәр дә кеше 2 атнадан артык даими төстә геланың кайфы юк икән, бер нәрсә эшлисе килми икән, шатлык хисләре кичерә алмый икән, чөнки шатлык хисе кичерә алмау ул депрессиянең иң төп билгеләренең берсе. Һәм гел ятып кына торасы килә икән, бер нәрсәгә кул күтәрелми, күңел бармый икән. Менә шушындай халәт 2 атнадан артык дәвам итә икән даими төстә. Бу очракта инде депрессия турында сүз бара. Депрессия инде ул диагноз. Шуңа күрә бу очракта һичшиксез табибка, психотерапевтка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Күңел төшенкелегенә яктылыкның тәэсире бармы? Яктылык, аеруча кояш яктылыгы, ул нерв системасы өчен бик мөһим, чөнки кояш яктылыгы безнең организмга D витаминын бүлеп чыгарырга булыша. D витамины бик мөһим гормон. Шатлык гормоны, күтәренке кайф гормоны серотонинны бүлеп чыгарырга булыша. Әгәр дә инде кешедә серотонин, организмда серотонин җитми икән, бу очракта ул шатлык хисләре кичерә алмый башлый. Шуңа күрә кояш нурлары, кояшта булу безнең нерв системасы өчен бик мөһим. Көз көне инде кояш кими, көн кыскара, шуңа күрә
бу очракта депрессиягә, булай да депрессиядан интеккән кешеләрдә, әгәр дә кешедә хроник депрессия бар икән, ул көз аның халәтен тагын да катлауландырып җибәрергә мөмкин. Депрессия юк кешеләрдә, вакытлыча кәеф төшенкелеге булганда, бу кемдәдер үзеннән үзе үтеп китәргә мөмкин. Үтми икән, менә саф һавада йөреп, спорт белән шөгыльләнеп, йокы режимын көйләп, вакытында ятып, бу инде 11 тулганчы булырга тиеш. Төнге 11дә кеше инде йоклап китәргә тиеш. Һәм әлбәттә тукланудан бик күп нәрсә тора, дөрес туклану. Бу баланс, аксым, углевод һәм майлар балансы булган туклану, яшелчәләр, җиләк-җимеш күбрәк ашау инде, катлаулы углеводлар түгел, баллы камыр әйберләре түгел. Чөнки безнең менә бу мөһим гормон, шатлык гормоны, күтәренке кәеф гормоны серотонин 80-90% ул безнең эчәклектә булып чыгарыла. Шуңа күрә депрессия булмасын өчен, кәеф күтәренке булсын өчен, нерв системасы сәламәт булсын өчен, эчәклекнең микрофлорасы да зур роль уйный. Коронавирус пандемиясе вакытында күңел тынычлыгын ничек сакларга, куркыныч, шомлы хәбәрләрне ничек кабул итәргә? Психик тынычлыкны, күңел тынычлыгын саклап калыр өчен мөмкин кадәр әзрәк укырга кирәк. Менә мондый мәгълүматны. Анда статистиканы кемдер күзәтеп бараймы, укый, күбрәк белгән сайын мин үз-үземне күбрәк саклармын дигән ялган фикер бар. Бу бер яктан кеше шулай уйлый, шулай тоела, күбрәк белгән сайын мин үз-үземне күбрәк саклыйм, ниндидер чаралар күрә алам дип. Әмма бу зур иллюзия, чөнки күп очракта бу кире нәтиҗә бирә, ул кеше үз-үзен куркытуга, шомландыруга гына китерә. Без беләбез, вируска каршы иң нәтиҗәле чара, иң яхшы нәтиҗәле саклану чарасы ул безнең иммунитет. Иммунитеты нык кешеләргә вирус тими, какшатмый сәламәтлеген, яисә аның организмы аның белән тиз арада көрәшеп, иммунитет, вируска каршы иммунитет барлыкка китерә. Шуңа күрә иммунитетны ныгыту өстендә эшләргә кирәк. Бу шулай ук дөрес туклану, физик активлык, спорт белән шөгыльләнү, көн сайын шөгыльләнү дә мәҗбүри түгел. Менә тикшерүләр күрсәткәнчә атнага 3 тапкыр 1 сәгать 40 минут саф һавада булуда яхшы нәтиҗәләр бирүне күрсәтә. Һәм йокы режимы, вакытында ятып, вакытында туру шулай ук бик мөһим роль уйный. Йокы алдыннан гаджет, компьютерда озак утыру күңел халәтенә ничек йогынты ясый? Гаджетларны, телефоннарны йоклар алдыннан ким дигәндә 1 сәгать алдан инде читкә алып куярга кирәк. 2 сәгать булса тагын да әйбәт. Чөнки менә безгә йоклар алдыннан организм инде йокыга әзерләнә башлый. Ул тынычлана башлый. Ул актив режимнан пассив режимга күчә башлый. Менә бу йокыга китер өчен бик мөһим. Гаджетлар экранынан чыккан яктылык, ул менә чагыштырсак, ул кояш яктылыгына да, кояш яктылыгы биргән нәтиҗәне бирә, чөнки кояш иртә белән чыккач, ул безнең организмны активлаштыра, тонуска китерә. Менә шушындай ук тонусны гаджет экраннарыннан чыккан яктылыкта бирә һәм тынычланырга тиешле нерв системасы кич белән йокы алдыннан ул киресенчә активлаша башлый һәм кешегә йоклап китүе авыр була. Һәм кешенең йокысы да тирән булмый, тулысынча, тиешенчә сыйфатлы йокы булмый. Йокының сыйфаты шулай ук иммунитет өчен бик мөһим. Иммунитет нык булсын өчен. Депрессияны җиңәм дип тынычландыра торган дарулар куллануга ничек карыйсыз? Үзлегеннән депрессияны җиңәм дип үзлегеннән дарулар кабул итү кирәкми. Табибка, психотерапевтка барырга кирәк депрессия булган чакны. Чөнки кемдер булырга мөмкин ул нинди дарулар инде, валерьянка, пустырник, тынычландыра торган шундый дарулар, әгәр дә депрессия икән, булар гына ярдәм итә алмый, чөнки бу вакытта антидепрессантлар кирәк. Депрессия вакытында безнең баш миенең химиясе бозыла, үзгәрә химиясе, организмда гормональ баланс бозыла, гормоннар менә шушы күтәренке кәеф, шатлык гормоны серотонин тиешле күләмдә эшләп чыгара алмый безнең организм.
Һәм антидепрессантлар шушы серотонин күләмен тиешле дәрәҗәгә җиткергә булыша. Тик аларны бары тик табиб кына, бары тик психотерапевт кына билгеләргә тиеш. Үзлегеннән депрессиядан дәваланырга тырышырга кирәкми. Депрессиядан интегеп тә психолог яки психотерапевтка барырга куркып, оялып йөрүчеләргә нинди киңәш бирер идегез? Психотерапевтка, табибка барырга һич тә оялырга кирәкми, уңайсызланырга кирәкми, моның бернинди дә ояты юк. Беренчедән, кеше нәрсәгә уңайсызлана, ояла һәм курка, менә бу психолог, психотерапевт дигән сүздә, терминда псих дигән өлеше бар. Кеше шушы псих дигән өлеше куркыта күп кешене, алар уйлыйлар, мен психологка, психотерапевтка барсам, мине юләрләр йортына салалар икән дип. Әмма бу бердә дөреслеккә туры килми. Менә бу психа дигән сүз, ул грек теленнән тәрҗемә иткәндә безнең күңел, жан дигәнне аңлата. Һәм депрессия ул чыннан да күңел авыруы, күңел тынычлыгы китү. Һәм психологлар, психотерапевтлар шушы күңелне дәваларга булыша. Икенчедән, күп кеше уйлый, кайбер кешеләр уйлый, аеруча ирләр, әгәр дә мин барам икән психологка, психотерапевтка, димәк мин көчсез. Бу да зур ялгышу. Белгечкә бару ул ярдәм сорау дигән сүз. Ярдәмне үзенә авыр вакытта ярдәм сорау ул көчсез кешенең сыйфаты түгел, киресенчә көчле кешенең сыйфаты. Көчле кеше генә үзенә авыр вакытта ярдәм сорый белә. Гөлназ, эчтәлекле әңгәмә өчен бик зур рәхмәт. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.